Быйыл Император сәнгать академиясының ачылуына 125 ел. Хәзер без аны Казан сәнгать мәктәбе дип атыйбыз. Шушы дәвер эчендә уку йорты Идел буенда сәнгать белеме бирү үзәгенә әверелде. Бүген Фешин исемендәге Казан сәнгать училищесы Идел буе регионында төп уку йортларының берсе. Анда ел сайын сәнгать белеме буенча конкурслар, конференцияләр үткәрелә, мөгаллимнәрнең һәм студентларның эшләре төбәк, бөтен Россия һәм халыкара күргәзмәләрдә, конкурсларда катнаша. Юбилей уңаеннан Хәзинә Милли сәнгать галереясендә сынлы сәнгать училищесы студентлары һәм укытучыларының сәнгать әсәрләреннән торган күргәзмә эшли. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Күргәзмәгә училище студентларының 120 диплом һәм курс эше, укытучыларның 30лап эше куелган. Сәлимә Әскәрова әле Бакый Урманчы изеннән барырга гына өйрәнә. Үз рәсемен биредә юк, ләкин Казан сәнгать училищесында укуым белән горурланам ди. Мин балачактан да рәсем ясарга бик ярата идем һәм киләчәктә бик телим шулай ук ясарга. Тамашачы хозурына соңгы 40 елда иҗат ителгән эшләр сайлап алынган. Училище академик уку йорты булып тора. Ул Казан рәсем мәктәбе реалистик традицияләрнең дәвамчысы. Шунлыктан тәкъдим ителгән әсәрләр традицион реалистик юнәлешкә карый. Күргәзмәдә бик күп матур майлы буяу белән эшләр тәкъдим ителгән. Аннан соң без монда скульптураны да күрә алабыз. Бу кулланма эшләр, декоратив эшләр безгә тәкъдим ителгән. Бу күргәзмә залларында беренче мәртәбә шундый зур масштаблы күргәзмә ачылды. Монда Казан сәнгать училищесының укытучылары, педагоглары Николай Иванович Фешин, Павел Петрович Беньков, Петр Тихонович Спиранский һәм башка бик күп танылган педагогларның эшләре куелган. Бу рәсемнәр күреп без аларның авторларының лаеклы кешеләр, студентларның лаеклы зур профессионал кешеләр икәнен күреп торабыз. Аларны тагы бер тапкыр зур юбилейлары белән котлыйсы килә. И дальнейшем аларга шул сәнгать өлкәсендә зур уңышларга ирешүләрен теләп калабыз. Сәнгать училищесында 4-нче курсында укыйм. Мин бик шатмын, минем рәсемнәрем бу экспозициягә кергән өчен. Менә сезнең каршыгызда 3 минем эшләрем. Һәм бу эшләргә мин бик күңелемне салдым, бик яратып эшләдем. Чөнки һәрбер рәсемдә бар идея һәм шул идеяга мин ышанып, яратып, шуңа куанып эшләдем. Оештыручылар күргәзмәгә театраль макетлар куюны да кирәк тапкан. Һәм инде иң куандырганы минем өчен сценография буенча белгеч буларак монда Петр Тихонович Спиранский салган иде нигезне дәвам итүчеләр бар. Ул театр декорация бүлеге. 2016 елда Камал театрының баш рәссамы, халык рәссамы Россиянең Сергей Геннадьевич Скоморохов быел курс чыгарды. Бик талантлы студентлар иде. Алар инде укыган вакытта ук театрларда спектакльләрне бизәделәр. Күргәзмә эмпатия дип юкка гына аталмаган. Чыннан да әлеге әсәрләр аша башкаларның кичерешләрен, күңел төпкелләрен аңларга, теләктәшлек белдерергә өйрәнәсең. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.